Халыкка уңайлы булсын өчен күп фатирлы йортлар ишек алдына ясалган парковкалар үзләренең ни өчен хезмәт итүләрен дә белми шикелле. Алар кайчан карама буш. Аның каравы йорт ишек аллары җиңел машиналар белән тутырылган. Без инде даими ГАИ хезмәткәрләре белән, пожарный хезмәткәрләре белән рейдларга чыгып торабыз гел. Квартирный домнарның каршыларына дигәндә безнең юлларга күп кеше машиналарын куя. Алар машина куйгач безнең пожарный техникасы үтә алмый, скорый помощьлар үтә алмый и беренче дишип булырга машина. Шуңа без инде кешене өйрәтергә тырышабыз. Стоянкага машиналарын куярга. Безнең бүтән дворларда стоянка бар. Ләкин безнең кавер иптәшләрен ирнәләр аннан ул стоянкадан үйләренә, квартираларына җыйып барырга. И машиналарын теләсә кая ташыйлар. Техникларын бордюр өстенә үк мендереп куючылар да очрый. Кичектергесез хезмәтләргә үтүче уйлын тоткарлыган машина хуҗаларына 2-3 мең сум күләмендә штраф яный. Шулай ук безнең инде үләнгә куючылар да бар. Ансы инде безнең гел штрафлары күп. Ул 2 меңнән 3 мең ярымга кадәр менә кар өрү белән алар тәмин итмәсәчләр, шуннан ук сазын ташый башларында асфальтка. Шуңа андый шартлар буенча да без рейдлар үткәрәчәкбез инде. Буның турында инде без контактта да язып киттек. Бүтән кешегә известный группада. Шуңа анда күп кеше безне поддержать итте инде. Ике адым атларга ернеп терәлеп торган кибеткәдә машинасын кабызып чыгып киткән халык парковкадан подъездга кадәр җәяү килүне зур эшкә саный ахрысы. Ләкин законга буйсынырга теләмәгән шоферларны алга таба күзәтү видеокамераларыннан табып та җәзага тарта башлаячаклар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.